İsimler Бакчасында. Бүгін біз İsimler Бакчабызның ике әллесін тамаша қылырбыз. Яғни профессор Ғұмар Саттаровның татар исемнәре сүзлегеннән Б һәм В хәрефләренә багышланган бүлекчәләре белән танышып үтәрбез. Борынгы йола исемнәренә килгәндә, шундый бер кызыклы факт игътибарны җәлеп итә. Элек төрки халыкларда баланың кайчан тууына карап исем бирү гадәте булган. Халык бәйрәм яки базар кебек шатлыклы, әһәмиятле көннәрне генә түгел, бәлки көннең аяз яки буранлы, яңгырлы булуында исәпкә алган. Буран, Буранбай, Буранша, Бәйрәмбай, Бәйрәмсылу, Бәйрәмгол, Базар, Базарбай кебек исемнәр әнә шул күренеш белән бәйләнгән. Алар хәзер Буранов, Бурангулов, Буранчин, Бәйрәмголов, Базаров кебек фамилияләрдә сакланып калганнар. Еш кына баланы нинди көнне түгел, кайсы елда тууда игътибарга алынган. Әйтик, 12 еллык хайван циклы календарының Барс елында туган ир балаларга Барс исемне яки шушы сүз катнашкан берәр кушма исем Барсбай, Барсхан һәм башкаларны кушканнар. Әлбәттә, монда баланың Барс кебек көчле, кыю булуын теләү мотивы да ачык чагыла. Бу мотивны башка киек хайваннар, кошлар яки таш, металл атамаларын исем компонентлары итеп файдаланган башка бик күп очракларында күзәтәбез. Әйтик, Бөркет батырлык, кыюлык символы. Гарәп теленнән кергән яхшы корыш мәгънәсендәге Булат исеме бала корыш кебек нык булсын дигән теләкне ишен ала. Балтабай, Балтай, Балтан, Балташ кебек исемнәр бала балтадай үткен нык булсын дип теләүгә мөнәсәбәтле. Биредә бүре исеме бер кадәр үзенчәлекле урын алып тора. Бер яктан бүре борынгы заманда изге хайван, тотем, нәсел башлыгы итеп саналган. Икенче яктан ир бала туганда ул тешле булса, яки аңа озак вакыт теш чыкмый торса, шулай ук бүре, бүрекәй, бүребай кебек исемнәр кушканнар. Бу исем хәзер Буриев фамилиясендә чорый. Б хәрефенә башланган исемнәрдә бәхет, батыр, бай, бик компонентлары бик кеше чорыйлар. Моның сәбәпләре әлбәттә һәр кайсыбызга да яхшы аңлашыла. Дөрес. Феодаль җәмгыятьтә бик бай атамалары сан дәрәҗә титулы булып та йөргәннәр. Әмма исемнәр составында аларның мәгънәләре күпкә киңрәк. Һич шиксез балага байлык, муллык, дәрәҗә теләү үзе дә ят күренеш булмаган. Тик монда материаль байлык кына түгел, бәлки рухи байлык, күңел байлыгы да күздә тотыла. Мәсәлән, бай шат, шатлыкка бай булсын, бай котлы, коты, ягъни бәхете мул, тулы булсын һәм башкалар. Исемнәрдә бай бик сүзләрнең күп, нык дигән мәгънәләренә дә зур игътибар бирелгән. Әйтик, бай тирәк, бик зур карт тирәк. Борынгы төрки халыкларда тирәк, бай тирәк, изге агач, рух агачы булып саналган. Мондый исем әтисе йортында калачак ир балага кушылган. Бик сүзенең нык, көчле, таза кебек мәгънәләре бик батыр, бик бау, бик булат, бик таш кебек исемнәрдә чагылыш тапкан. Хатын-кыз исемнәрендә биби компоненты элек бик нык файдаланылган. Ғұмар Саттаров сүзлегендә шундый 90-нан артык исем теркәлгән. Бу сүзнең бикә, ханым һәм матурларның матуры дигән мәгънәләре бар. Әлбәттә, исемнәрдә аның соңгы мәгънәсе алгы планда тотылган. Моны биби сүзенә өстәлә торган башка компонентларда күрсәтеп була. Биби Гәүһәр, биби Гөл, биби Сылу, биби Зөһрә, биби Нур һәм башкалар. Мондый исемнәр татар халык иҗатында да матурлык, гүзәллек символы буларак киләләр. Һәм гадәттә җыр исемнәре үк булып хезмәт итәләр. Биби Биби Нур, Биби Саҗидә, Бибкәй Гөлкәй, Бибкәй Матур һәм башкалар. Менә соңгы җырның кушымтасы. Әш-түш Бибкәй дус, Бибкәй Матур суга бара, зәңгәр чиләген асып. Сандугачлар сайрашалар кен төсенә басып. Шагыйрь Шайхзада Бабиш та үзенең исемнәр бакчасы шигырендә бу исемне читләтеп үтми. Биби Асма исеменә ул түбәндәге шигъриятле юлларны багышлый. Тавышың шишмә, телең тәмле Биби Асма. Итәкләрең бик килешкән буй-буй тасма. Гыйшык дигән дарья булса, шул дарьяда күңел савытын чайкар өчен син бер басма.
Инде В хәрефенә башланган исемнәргә күчик. Алар бездә чагыштырмача күп түгел. Барысы да диярлек гарәп теленнән алынганнар, нигездә бер компоненттан торалар. Бер үк исем ир-атларга да, А кушымчалар өстәлеп хатын-кызларга да кушыла. Менә хәзер дә очрый торган исемнәрдән кайбер үрнәкләр. Вагыз, вагыза, үгетләүче, әхлак бирүче. Вакиф, вакифа, белемле, акыллы. Вафир, вафира, киң күңелле. Вахид, вахида, беренче яки бердән бер бала. Васил, васила, аерылмас дус, көтә белүче. Васим, васима, шибәр, сөйкемле һәм башкалар. Ниһаять, бу бүлекчәгә кагылышлы аеруча игътибарга лаек бер момент. Совет власти елларында илебездәге башка халыклардагы кебек, бездә дә даһи юлбашчыга олы ихтирам йөзеннән балаларга Владимир Ильич Ленин исеменә мөнәсәбәтле яңа исемнәр кушу киң урын алды. Мисаллар китереп китик. Вил Владимир Ильич Ленин исеме, әтисенең исеме һәм фамилиясенең баш хәрефләреннән кыскартылган кушма исем. Вилен, Вилена. Шундый ук ясалыштагы исем. Вильнур, Владимир Ильич Ленин нуры. Владлен, Владлена. Владимир Ленин фамилиясеннән ясалган һәм башкалар.